Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhtaram Müslüman kardeşler. Bugün sizler bilesiz sözümüz inşallah bulur. Turmuşqa акча эшләү турында, һөнәрле булу турында. Ни өчен дигәндә, muhtaram kardeşler инде беләбез шунда теге элек-электән килгән безгә өйрәтүләр, шулай бит. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дигән сүзләр шулай бит. Я булмаса анда бала тугач та аңа ниндидер һөнәр бирү, өйрәтү, малайларны егетләр һөнәренә шулай бит, кызларны кызлар һөнәренә өйрәтү. Ул гына түгел, элек-электән егетләрне һәм кызларны аерым бүлеп, шулай бит аларны әзерләгәннәр тормышка. Аларга ниндидер әйберләр өйрәткәннәр, көнкүрештә күрә торган шулай бит. Мәсәлән, институт благородных девиц дигән нәрсә булган Россиядә да. Ул хатын-кызларга хатын-кызлар эшләргә тиешле әйберләрне, һөнәрләрне өйрәтү булган. Малайларга малайларныкын. Шулай ук безнең хезмәт дәресләре бар иде мәктәпләрдә шулай бит. Анда инде кеше малайлар, кызлар үз куллары белән нәрсәдер эшләргә өйрәнәләр иде үзләренә туры килгән әйберләрне. Менә булар бөтенесе дә мөхтәрәм карашлар бик әйбәт әйбер иде. Хәзерге вакытта кызганычка каршы мондый юнәлеш бетте шулай бит. Яшьләр хәзер һөнәр дигән нәрсәне белмиләр. Инде тиеш кирәк дип тапмыйлар, балачактан баласының кемгәдер нәрсәдер өйрәтергә икәнен. Һәм әлбәттә, үсеп җиткәч тә кеше үз юлын таба алмыйча интегә. Үзенә мәсәлән анда ниндидер бер эш таба алмыйча, юнәлеш таба алмыйча шулай бит. Алай гына түгел, барлыкка килде ниндидер катлам кешеләр, алар бөтенләй һөнәрсез. Алар кеше өстендә яшиләр, паразит кебек. Алар бер нәрсә эшләмиләр. Кайберәүләре бурычтан бурычка яши. Кайберәүләре гомумән эшләүне кирәк дип тапмый шулай бит. Миңа туры килерлек юк, әйбер юк монда дип инде. Менә шуңа күрә дә бүген иншаллаһ тәгалә шушы теманы әзрәк күтәреп, үзеңгә хезмәт булдыру, эшләү, акча эшләү шулай бит. Һәм әлбәттә инде кешеләргә мохтаҗ булмау дигән нәрсә турында сөйләшеп китәрбез. Бу бик мөһим әйбер. Әгәр дә бу тормышта кешеләр бер-берсенә генә таянып яшәсәләр, шулай бит. Ягъни үзләренең көнкүрешләрен үзләре алып бара алмасалар, тормыш алга бармас иде. Ниндидер бер катлам кешеләр шулай бит күп кешеләрне истереп бара алмый. Шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә безгә өйрәтә, әгәр дә ди мөмкинчелегең булса ди үзең эшлә ди. Ягъни кешеләргә барып сорама ди. Мәсәлән, шундый бер хадис бар, әгәр дә атта утырганда камчың төшеп китсә дә, иелеп үзең ал дигән әйбер бар. Атта утырганда камчың төшеп китсә, янда кеше торса, анда җайлырак шулай бит алып бир әле дип әйтергә. Ләкин бу нәрсә өчен эшләнә? Кешеләргә мохтаҗ булмаска. Кешеләргә баш иеп бармаска. Әзрәк кенә үзең дә шушы мустақил булырга өйрәнергә. Менә иншаллаһ тәгалә шуның турында инде сөйләшеп китәсе булыр сүзебез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Мен талаба ад-дунья халалан истигъфафан ган al-mas'ala wa sa'yan an ahlihi ala ahlihi wa taghattufan ala jarihi ba'athahu Allahu yawm al-qiyamati wa wajhuhu kal-qamari laylatal badr." Әгәр дә кеше ди шушы дөньяда халал юл белән үзенә эшләсә акча ди, һәм аның халал юл белән акча эшләүнең максаты нәрсәдә? Беренчедән, кешеләргә мохтаҗ булмаска. Ягъни бер кешедән бер кешегә сорап бирмәскә. Ярдәм итегез әле, миңа бирегез әле һәм башка ди. Икенчесе, үзенең якыннарына, туганнарына аның ярдәм итәсе килә, аларны тәэмин итәсе килә, һәм өченче нияте күршесенә ярдәм итәргә. Шулай бит, уйлап карагыз әле. Бу теге үзе өчен генә эшләми ул. Шулай бит. Монда бара план максимум. Әлбәттә, беренчедән димәк, үзе кешеләргә мохтаҗ булмас өчен, якыннарын, туганнарын тәэмин итәр өчен һәм күршесенә шулай ук ярдәм итәр өчен. Ягъни син күршеңгә ярдәмче булырга тиеш дигән мәгънәдә. Туганнарыңа ярдәмче булырга тиеш дигән мәгънәдә. Менә әгәр дә уйлап карасак, һәр бер кеше дә шушы ниятне үзенә алса,
һәрбер кешедә зур прогресс китәчәк. Үсеш китәчәк. Кемдер әйтә бит, менә дин ул ниндидер теге депрессив кешене эшләмәскә, өйдә генә утырырга өйрәтә. Булмаса анда менә булганга риза булып кына утырасың. Әзгә риза булдың, дөнья алга бармый, алга китми. Моннан күргәнебезчә, шулай бит дөньяны ничек кенә алга җибәрә әле бу? Бу планнар синең. Үзең өчен генә акча эшләргә түгел, туганнарың өчен, тагын күршең өчен дә эшләргә кирәк. Аны сиңа мә, шулай бит. Монда моның өчен күпме тырышырга кирәк? Күпме шулай бит инде эшләргә кирәк. Үзеңне генә уйлап утырырга түгел, монда эгоизм дигән нәрсә юк. Менә шушы хәләл юл белән эшләсә, шушындый ният белән кеше хезмәт тапса үзенә ризык тапса Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, кыямәт көнне аның йөзе нурлы булыр, төнлә тулы ай кебек ди. Төнлә тулы ай кебек аның йөзе нурлы булыр кыямәт көнендә. Бу кеше мөхтәрәм кеше булыр бу. Яшерен батырны түгел, без гел сыранып биргән кешеләрне яратмыйбыз. Яратмыйбыз шулай бит. Менә бар безнең мәчеткә дә бер туктамый килүче кешеләр бар. Аллаһ Тәгалә ул хәлгә калдыра күрмәсен. Мин аларны кимсетәсем килми. Әмма шулай да бар шундый кешеләр бер туктамый киләләр. Инде нинди генә нәрсә, менә нинди гызырлары бар, бөтенесен дә сорап киләләр. Бар шундый кешеләр. Мөмкинчелек булса инде без әйтелеп ярдәм итәбез. Аллаһ Тәгалә инде кичерә күрсен мине. Бу мисал өчен генә әйтелгән сүз, бу кимсетеп әйтелгән сүз түгел. Бу хәлгә Аллаһ Тәгалә калдыра күрмәсен. Килеп сорыйлар, бер кеше сорый. Балалары укырга керәсе булса да, авырып китсәләр дә, операциясы булса да, берсендә сорап килделәр, чебиләр аласы бар дип. Бройлер чебиләр, тавык чебиләр аласы бар дип. Инде нинди генә сәбәпләр юк. Шуннан соң бу инде кеше әйткән иде, менә сыер да аласы дигәч, мәйтәм, сыер алып биреп булмый инде. Теге сыер алып бирә алмыйбыз инде дип, инде әйтергә туры килде. Ягъни нинди генә сәбәп булса да, нәрсә кирәк, шуны кешегә барып сорыйлар шулай. Бу кешеләр, мөхтәрәм кардәшләр, беренчедән үзләрен кимсетәләр әлбәттә. Икенчедән, бу кешеләрне башка кешеләр яратмый башлый. Шулай бит. Аларны күргәчтән инде аңлашыла, бу нәрсәләр сорарга килгән икән инде дисең. Һәм әлбәттә, мондый кешеләрнең күп булуы ул җәмгыятьне авырайта. Кешеләрне яшәүне авырайта. Ниндидер бер катлам кеше барлыкка килә, башка кешеләр өстендә яшәүче. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм вакытында 70-100 кеше яшәгән мәчеттә. Бар шундый кешеләр. Алар атылганнар шушы ничек дип әйтегән теге палатка түбә астында яшәүчеләр дип, живущие под навесом. Алар фәкыйрь булганнар, аларның торырга урыннары да булмаган, ашарга ризыклары бер нәрсә булмаган. Шулар исәбендә Абу Хурайра булган. Радияллаһу анһу. Бер-бирләре булмаган аларның. Менә Абу Хурайра нишләп шуның кадәр күп хадис белә дисәгез, аның башка эше булмаган. Шулай бит. Үгел мәчеткә нәрсә алып килсәләр, шуны ашаган. Һәм әлбәттә, бу вакытын ул ничек кулланган? Бу вакытын ул кулланган гыйлем алу өчен. Ахыр чиктә, әлбәттә, гыйлем алгач, бу кешеләр җихадларда сугыша торган булганнар. Вакыт ничә утырасың инде, постоянно мәчеттә шулай бит. Раз җихадка чыгып киттең. Һәм бу кешеләр тора-бара барыбер эшкә урнашып бетәләр. Хәтта губернаторлар булалар. Чөнки алар мәчеттә гел булганлыктан, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм янында булганлыктан, алар гыйлемнәре арта, һөнәрләре барлыкка килә, һәм ахыр чиктә алар урнашып бетәләр. Аларның максаты гомер буе шулай яшәү түгел. Алар вакытлыча гына шулай яшиләр. Кемдер мәсәлән вакытлыча гына сорап бирергә инде дучар булган икән шушы хәлгә, бу хәленнән чыгарга тырышырга тиеш. Эзләргә тиеш мөмкинчелекләр бу хәлдә калмас өчен шулай бит. Бу хәлдән чыгыр өчен дип әйтик. Менә шуның өчендә әлбәттә башка кешеләргә мохтаҗ булмаган, сыранып йөрмәгән кеше кыямәт көнендә аның йөзе булыр ай кебек. Чөнки бу башкаларга мохтаҗ түгел, хәтта ярдәм итүче. Ягъни кешеләргә тормышны җиңеләйтүче кеше була. Әмма ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ва ман талаба ад-дунья халалан мукафиран муфаҗиран мураибан лaqия Аллаһу йawmal қиямати ва хува алейһи гадбан."
Ләкин кешенең акча эшләү максаты арттыру өчен гынахлы юл белән, шулай бит, кемгәдер анда күренер, мактаныр өчен булса ди, бу кешеләрне Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә ачулы рәвештә каршы алыр ди. Ягъни бу кешеләрнең максаты үз малларын арттыру, үзләре өчен генә. Булар сыранып йөрмиләр әле, шулай бит. Булар сыранып йөрми, булар тоже эшлиләр. Буларда хезмәт кыла, буларның да һөнәре бар. Әмма буларның максат мактану, арттыру. Инде хәзер уйлап карыйк, безнең хәзерге җәмгыятьтә менә бу ике төркем кешенең кайсысы күбрәк икән? Хәзерге җәмгыятьтә кеше нәрсәгә күп итеп акча эшләргә тели икән? Максаты нәрсәдә икән? Яшерен батырын түгел, менә шушы икенче максат. Арттыру. Шулай бит. Үзеңнең малыңны арттыру. Шуңа күрә дә безнең хәзерге җәмгыятьтә кешенең артыграк акчасы булса, ул бер вакытта да кешегә ярдәм итәргә чапмый. Туганнарына ярдәм итәргә, күршесенә ярдәм итәргә ашыкмый ул, шулай бит. Хәтта бурычын бирергә дә ашыкмый. Ул ашыга үзенең тормышын яхшылайтырга. Әзрәк акчасы барлыкка килде, машинасын яңарта. Йортын яңадан сүтеп сала. Шулай бит. Менә шушы әзрәк акчасы барлыкка килү белән үзенең тормышын киңәйтә. Ниндидер кыйбатлы урыннарга йөри башлый, рестораннарга, шулай бит инде һәм башка урыннарга. Бу кеше арттыручы. Иң сәйере, шулай бит әйткәнебезчә, хәтта бурычларын да бирергә ашыкмый. Хәтта бурычларын да бирергә ашыкмый. Менә шуның эчендә, мөхтәрәм кардәшләр, монда сыранып, теләнеп йөрүдән дә начаррак менә шушы әйбер, ул да булса әле тагын арттыру өчен, үзең өчен генә яшәү дигән нәрсә бар икән. Үзең өчен генә яшәү дигән әйбер бар. Бу кеше өчен муфаҗир акча эшләүнең ысулы мөһим түгел. Хәләлме, хараммы? Акча эшләү очрагы бар икән, ул карап тормый, айырып тормый. Әйдә ди, шулай бит, бетте, аңа барбер. Менә шушы ике төркем кешеләр, мөхтәрәм кардәшләр. Шуның өчен дә бу кешене Аллаһ Тәгалә ачулы рәвештә каршы алыр ди. Әмма бу кеше теләнеп йөрми, игътибар итегез. Урламый, шулай бит, бер караганда. Теге кешеләрне таламый ул. Ул бер караганда хезмәт кыла, бик үк хәләл юл белән булмаса да, әмма үзе өчен, үзенең гынахлы эшләрен арттырыр өчен. Мөхтәрәм кардәшләр, Дауд галәйһиссәлам пәйгамбәр. Дауд галәйһиссәлам бөек пәйгамбәр. Ул кич белән, ул пәйгамбәр һәм патша әле тагын. Ул кич белән урамга чыга торган булган кешеләрдән сорашып йөргән. Киемнәр кигән дә инде Дауд галәйһиссәлам Дауд турында нәрсә уйлыйсыз дигән. Шулай дип кешеләрдән сорап йөри торган булган. Уйлап карагыз әле, шулай. Менә хәзер берәр түрә чыгып сораса, шулай бит. Минем турында нәрсә уйлыйсыз дип, или анда шул президент турында нәрсә уйлыйсыз дип анда, яки мэр турында дип, шулай бит. Инде кешеләр әйтергә дә мөмкин дөресен. Шулай бит инде. Аны танымыйча дип әйтик. Дауд галәйһиссәлам менә шулай киенеп чыга торган булган, аны танымаганнар һәм сорап йөргән, Дауд нинди патша дип. Кешеләр әйтә торган булганнар. Бер заман Җабраил галәйһиссәлам төшә монда. Җабраил галәйһиссәлам кеше сурәтендә Дауд галәйһиссәлам килә дә, Дауд турында нәрсә уйлыйсың ди. Җабраил галәйһиссәлам әйтә, Дауд да әйбәт патша ди, әйбәт кеше ди. Ләкин аның бер кимчелеге бар ди. Бер кимчелеге бар. Нинди кимчелеге ди? Ул бюджеттан ашап ята ди. Казнадан ашый ди. Ягъни үзе эшләп ашамый ди. Казнадан керә аның хезмәте ди, хезмәт хакы ди, акчасы ди. Бюджеттан акча алып ята ул ди. Дауд галәйһиссәлам бу сүзне ишеткәчтен бик борчуга кала. Кайта керә мәчеткә. Ул вакытта инде әлбәттә теге мәчет дигән сүз Аллаһ йорты дигән мәгънәдә инде, шулай бит. Керә мәчеткә һәм Аллаһ Тәгаләдән ялварып дуга кыла. Я Рабби, миңа бер һөнәр бир әле, кеше малына мохтаҗ булмыйча яшәргә ди. Ягъни бюджеттан, казнадан акча алмыйча яшәргә ди. Бер һөнәр бир әле ди. Һәм нишли? Аллаһ Тәгаләңә һөнәр бирә. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Ва аланна лахул хадид." Без аңа ирәттек тимер белән эшләргә ди. Галимнәр әйтә, тимер Дауд галәйһиссәламның кулында камырга әйләнә торган була ди.
шундый ул аны өйрәнә һөнәрен, тимер эшкәртүне. Ул шуның кадәр оста була ки, шушы үз кулы белән тимерче һөнәренә өйрәнеп, үзенә акча эшли башлый. Аллаһ Тәгалә шулай айта: "Ва галламнаху сангата лабусин лакум литухсинаху мин бәсикум." Без аңа өйрәттек сугыш киеме ясарга ди. Доспехи булайын, шулай бит, кольчуга. Шундый сугыш киеме ясарга өйрәттек без Дауд алейһиссәламгә ди. Чыннан да Дауд алейһиссәламның ул эшләгән кулыннан аның, ул тимерчелек белән шөгыльләнү, аның бөтен гаиләсе туклана торган була. Аның гаиләсендә меңләгән кеше була. 99 хатыны гына була аның. Уйлап карагыз әле. 99 хатыны, ничә балалары, туганнары, шулай бит аның эшләгән хезмәтеннән ашыйлар. Без хәзер 2 бала табабыз да, шулай бит инде. Мәчкә килеп утырабыз. Нишләп намазга килмисең дисәң, эшләргә кирәк, балаларны үстергә кирәк, күтәрергә кирәк, 2 бала синең. Шулай бит. 2 бала, 1 хатын. Ну хәзерге 1 хатын, может, Дауд галәсенә 99 хатынына торадыр инде, алаймы? Шулай, хәзерге татар хатыны дип әйтик. Дауд галәйһиссәлам 99 хатыны, ул патша, шулай бит, аның күпме балалары, әле ул тагын үзе хезмәт кылып, шулай бит, аларны ризыкландыра, аларны тукландыра. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә безгә күрсәткән үрнәк, шулай бит инде. Аллаһ Тәгалә безгә күрсәткән үрнәк. Һәм һәрбер пәйгамбәр дә шулай итеп үзләренә һөнәр ияләре булганнар, Аллаһның һөнәрләре булган, һәм алар хезмәт кылганнар. Кешегә мохтаҗ булмас өчен шулай бит. Менә бу Дауд галәйһиссәламның мисалын гына карыйк. Монда бар егетләр үзләренә эш таба алмыйлар. Яки кулларыннан эш килми, шулай бит. Һөнәрләре юк. Яшерен батырын түгел, минем дә һөнәрем юк. Дөресен генә әйткәндә. Яшерен батырым түгел. Бу теге кимчелек дип әйтик инде. Кай вакыт бар шундый кешеләр, алар теге бөтен әйберне эшли алалар, әзиз генә. Но бер әйберне яхшы итеп эшли алмыйлар. Шулай бит инде. Бу безнең Россиянең проблемасы бу. Безнең Россиянең проблемасы. Без бөтен нәрсәгә алына алабыз, без әзрәк кенә электричествоны аңлыйбыз, но до конца түгел. Шулай бит инде. Без әзрәк кенә менә рыкынны беләбез, но до конца түгел ул. Шуңа күрә без бөтен нәрсәне беләбез, әз генә, но бер нәрсәне яхшы итеп эшли алмыйбыз без. Безнең башта бик күп мәгълүмат, бик күп информация. Ну шулай өйрәнгән инде без. Теге советлар чорында ул менталитет шундый. Чөнки ул вакытта бөтен нәрсәне үзеңә белергә кирәк, шулай. Машина аласың, сервисы юк. Тагын үзеңә өйрәнергә, үзеңә белергә. Шулай өйрәнгән нәрсә ул. Ләкин Аллаһ Тәгаләдән сорасаң, Аллаһ Тәгалә бирә. Димәк, һөнәрне Аллаһ Тәгалә сорарга кирәк. Дауд галәйһиссәлам килеп сораган Аллаһ Тәгаләдән: "Я Рабби, миңа бир һөнәр" дип. Аллаһ Тәгалә аңа биргән. Сорарга кирәк. Һәрбер кеше дә бу дөньяга ниндидер сәләт белән туа. Аның бар ниндидер сәләте. Башы эшлиме, кулы эшлиме, кайсыдыр юнәлештә ул эшли ала ул. Шулай бит. Ләкин менә моны ачырга кирәк. Аллаһ Тәгалә аңа, иншаллаһ Тәгалә, шулай итеп инде насыйп итә. Инде шундый бер гыйбрәтле сүз бар. Сәламәтлек тора ди 10 өлештән. Сәламәтлек тора 10 өлештән. Шушы 10 өлешнең 9-ы сөйләшмәүдә. Сәламәт буласың килсә, күп сөйләшмә. Шулай бит инде. Тешләрең, сөякләрең сәламәт булсын дисәң, шулай бит. Күп сөйләшмә. Күзең. Әлбәттә, монда хикмәт бар. Бу ул гына мәгънәдә түгел. Шулай бит. Теге ватылу сыну мәгънәсендә генә түгел. Күп сөйләшсәң, сәламәтлегең югала икән. Шуңа күрә дә сәламәтлек тора 10 өлештән, шуның 9 өлеше сөйләшмәү. Күп сөйләшмә. Тагын бер өлеше телеңне сакла. Бу шулык бит инде. Шулай бит. Ләкин телеңне сакла дигән сүз сөйләшкәндә чамалап кына сөйләш. Син инде 10 өлешне дә сөйләшмичә булдыра алмыйсың бит инде. Барыбер әзрәк кенә сөйләшергә кирәк. 9 өлешне сөйләшмисең, дәшмисең, димәк, 10 очракның 9-ында да шыпырт кына утыр, дәшмичә кал. Кирәкми ул сиңа. Тыгылма. Әгәр авызыңны ачасың икән, чамалап кына сөйләш. Менә шул вакытта сәламәтлек була ди. Гыйбадәт шулай ук 10 өлештән тора ди. Гыйбадәт. Гыйбадәтнең 10 өлешенең 9-ы ул гомереңгә, үзеңгә ризыкка акча эшләү. Бер өлеше шуның гыйбадәт. Бер өлеше гыйбадәт. Шулай килеп чыга да, әгәр вакытны бүлсәк, шулай бит. Бу вакытның
уннан 9 өлешен без эшләп үткәрәбез. Хезмәттә без. Каядыр эшкә бара кирәк, чабырга кирәк, озак йөрергә кирәк, шулай бит. Гыйбадәткә кала уннан бер өлеше генә. Әмма уннан бер өлеш гыйбадәтең булса, уннан 9 өлеше хәләл булса, шулай ук гыйбадәт булып санала икән. Шулай ук гыйбадәт булып санала. Тулы гыйбадәт була. Синең бөтен гомерең гыйбадәт була. Әгәр дә син эшләсәң дә һәм гыйбадәт тә кылсаң, үзеңә хәләл ризык тапсаң да. Көне буе гыйбадәт кенә кылып утырсаң, бу бик үк дөрес түгел. Бер туктамый гына эшләсәң, бу шулай ук дөрес түгел. Менә шушы дөрес итеп чамалап вакытыңны бүлә белергә кирәк. Һәм дә инде опять-таки безнең теге үзебезнең халык бит инде шулай бит. Конкрет халык бездә теге эшләсә инде үлгәнче эшләргә ярата. Шулай бит. Анасын бөтен эшләр беткәч генә гыйбадәт кылам ди инде ул. Бу алай булмаячак. Менә икесен бер юлы моның эшләргә тырышырга кирәк. Эшне эшләп бетереп, аннан соң гыйбадәт кылып булмаячак. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай ук икенче бер хадисендә әйтә: Әгәр дә кеше үзенә сырап йөрү ишекләрен ачса ди, ягъни кешегә сыранып йөри башласа ди, фатахаллаһу алейхи бабал фақр ди. Аллаһы Тәгалә аңа фақирлек ишекләрен ача ди. Ягъни әгәр дә син үз гомереңгә хәләл юл белән эшләп акча тапмасаң, сыранып йөри башласаң, гомер буе фақир буласың. Фақирлектән башың чыкмаячак. Фақирлек дигән сүзнең мәгънәсе ул мохтаҗлык. Башкаларга мохтаҗ булу. Гел кемгәдер мохтаҗ булу дигән сүз. Бер нәрсәне дә үзең эшли алмыйсың. Ва ман ястагъфиф яғифәһуллаһ. Әгәр дә инде син кешеләргә мохтаҗ булмасаң, мустақил булырга тырышсаң, Аллаһы Тәгалә сиңа моны бирәчәк ди. Ягъни үзеңгә һөнәр, әз генә акча керә торган һөнәр тапсаң да ди, кешеләргә мохтаҗ булмас өчен ди, Аллаһ Тәгалә сиңа моны бирәчәк. Син кешеләргә мохтаҗ булмаячаксың. Әгәр син эшләсәң, әйе, бәлки зарплатадан зарплатага кадәр яшисеңдер, әмма син кешегә барып сырап йөрмәячәксең. Миңа юк, миңа җитми дип. Әмма синең шундый булырга тиеш теләгең. Кешеләргә мохтаҗ булмау. Ва ман ястагъни югнихиллаһ. Әгәр дә кеше башкаларга мохтаҗ булмыйча бай булырга теләсә, бай дигән сүз ул башкаларга мохтаҗ булмау дигән сүз. Аллаһ Тәгалә сине байтыр ди. Мөхтәрәм кардәшләр, без хәзер бай дигән сүзне аңлыйбыз, акчаң күп булу дигән сүз. Акча күп булу дигән сүз бай булу дигән сүз түгел. Менә әле генә монда телефон чыгарганда кешедән акча чыгып китте минем. Миңа әйтәләр инде, о, хәзрәтнең акчасы кыела, хәзрәт бай диләр инде, шулай бит инде. Менә кайчан кисә тулы була, аннан акча кыела башлагач. Шулай бит. Әгәр синең кисәңнән акча кыелмаса, синең кисәң тулы була алмый. Ул теге синең кисәң монда кадәр төшәргә тиеш. Менә минем хәзрәтләрнең кисәсе шундый була. Анда теге ул аска кадәр төшә. Ул шундый булырга мөмкин, әмма гомердә тулмаска мөмкин ул. Анда акча күп керә, ләкин ул бай дигән сүз түгел, кыела башламаса. Бай кешенең үзеннән артмаса, ул бай түгел. Бай кеше башкаларга ярдәм итмәсә, садака бирмәсә, ул бай түгел, ул хәерчи. Ул мохтаҗ. Ул һаман килеп торырга мохтаҗ акчага. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, бай дигән сүзнең мәгънәсе ул башкаларга мохтаҗ булмау дигән сүз. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, сезнең берәрегез ди, җеп алып, берәр нинди урынга барып ди, шуннан шушы җепкә бәйләп утын алып кайтуыгыз ди, җеп белән бәйләп ди, утын алып кайтуыгыз, һәм шушы утынны алып барып базарга бер уч хөрмәгә, финикка сатуыгыз, алыштыруыгыз хәерлерәк ди, башкаларга барып акча сырап йөргәнче ди, ризык сырап йөргәнче ди. Әлбәттә, каядыр барып утын алып кайтып, бер уч хөрмәгә моны алыштыру ул бик зур хезмәт. Авыр хезмәт, күтәреп кайта торган хезмәт. Әмма бу хәерлерәк дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кешегә барып, шулай бит инде, бирәсеңме дип сорап йөргәнгә караганда ди. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, үз гомерең өчен, шулай бит тормышың өчен ризык табу, һөнәрле булу, акча эшләү дигән сүз. Менә шушындый фикер белән яшәсә, һәрбер сәламәт мөселман кешесе, безнең җәмгыятебез, мөхтәрәм кардәшләр, бай җәмгыять булачак иншаллаһ.
Енді орысшаға сөйлеп кетерміз. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о ремесле, о заработке себе на жизнь. Каждый мужчина, уважающий себя, но не только мужчина, наверное, и женщина, должны что-то уметь делать. То есть они должны уметь зарабатывать себе на жизнь. Потому что в этой жизни Аллах Тааля так создал эту жизнь, что еда, пропитание приходят через причину. С неба просто не падают. С неба просто не падают. Поэтому каждый человек должен уметь создавать эту причину. Аллах Тааля в Коране говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Ва лейса лил инсани илля ма сага», что каждому человеку будет то, ради чего он ходит. Ну, то есть создает причину. Ходит, передвигается. «Ва анна сагьяху сауфа юра». И его беготня, вот это вот, поиск пропитания, будет результативным, говорит Аллах Тааля. Результат будет. Если человек старается, то результат будет. Что бы он ни делал. Что-либо посадил, что-либо строит, что-либо чистит, все равно результат, говорит, будет Аллах Тааля. Поэтому не бывает такого. В исламе это, если вы слышите людей, которые говорят, надо сидеть и просить, и Аллах Тааля дает, это лжефилософы. Это лжефилософы. Да, Аллах Тааля дает, но дает через причину. Но дает через причину. Если, например, сидите в мечети и что-то даете, что-то просите у Аллаха, просите громким голосом. Может, рядом сидящий услышит? Да? Это тоже дает Аллах Тааля. Это тоже дает Аллах Тааля. Как в анекдоте, да? Один таджик просится у Аллах Тааля, да? О Аллах, дай мне 1000 рублей, дай мне 1000 рублей. Это услышал азербайджанец, дает ему 500 рублей. Потом этот таджик говорит, о Аллах, не давай мне больше денег через азербайджанца, он половину себе оставляет. То есть, когда даже вы сидите в мечети что-то просите, это тоже сабаб. Понимаете, это тоже причина. Это тоже причина. Поэтому, когда Аллах Тааля дает нам ризк, Он всегда дает через причину. Этот мир так создан. Если кто-то думает, что с неба спустится рука, длань Господня, да? Ну, выражаясь таким языком, да? И даст ему денег, такого никогда не будет. И не было никогда. Такое чудо Аллах Тааля давал евреям, и то не поняли. Когда манна небесная спустилась, да, с неба, стол к ним спустился, а это и то не поняли. Поэтому мы должны зарабатывать себе на жизнь, создавать причину для этого, что-либо делать. Это очень важный момент. И даже пророки зарабатывали себе на жизнь. Пророк ﷺ говорит, «Алейкум биль баззи». Учитесь шить, говорит. «Фаинна абакум Ибрахим, алейхиссалату вассалям, кана баззазан». Потому что, говорит, Ибрахим, алейхиссалям, был ткачом. Вы думали, что Ибрахим, алейхиссалям, просто ходил по земле, дахват делал, и ему деньги давали? Ибрахим, алейхиссалям, был ткачом. То есть он шил. Понимаете? Это его была профессия. Закария, алейхиссалям, Пророк ﷺ говорит, кана наджаран, он был плотником, Закария, алейхиссалям. Закария, алейхиссалям, был плотником. Дауд, алейхиссалям, был кузнецом. Каждый из пророков имел какое-то ремесло, то есть они зарабатывали себе на жизнь. Это пророки, которые могут сказать Аллаху, о Аллах, я тут дахват делаю, давай деньги, да? А то, чтобы у меня, а то же на другие вещи у меня времени не будет, как говорится, да? Вот, поэтому пророки даже имели ремесло и зарабатывали себе на жизнь. И тем они заслужили уважение, потому что они не нуждались в людях. Они поэтому говорили, «Ин аджрия илля аля Аллах», наша награда у Аллаха. Когда ты приходишь к человеку и делаешь дахват, и ничего от него не просишь и не ожидаешь, то у тебя дахват будет эффективнее. Эффективнее. И поэтому они, конечно, не зависели. Они были независимы в людях. Исмаил, алейхиссалям, делал наконечники для стрел. Тоже это профессия очень нужная.
Потому что наконечники надо делать из железа. Это тоже требует мастерства. И вот он делал наконечники из стрел. Каждый пророк имел свой заработок, так скажем. А кем был пророк Мухаммад, саллаллаху? Да? Он был торговцем. Он тоже был торговцем, тоже имел свое ремесло, свое дело. Поэтому каждый из нас, каждый мусульманин сам должен иметь ремесло, заработок, чтобы заработать себе на жизнь. Ну и, соответственно, учить этому своих детей. Потому что дети сейчас могут быть не приспособлены абсолютно к этой жизни. По сути дела, все, что делает школа, институт, университет, это как раз и дает ремесло человеку, готовит его. Поэтому это тоже очень нужный момент, чтобы пройти в жизни. Почему же Аллах Тааля не дает просто так нам деньги, пропитание? Аллах Тааля не может? Может. Но Аллах Тааля в Коране говорит: Бисмиллахи рахмани рахим. Если бы, говорит, Аллах Тааля просто давал людям деньги на земле, просто так, они бы, говорит, испортились. Они бы, говорит, испортились. Мы знаем много примеров, когда родители просто так дают деньги своим детям, и кем они становятся? Кем они становятся потом после этого, да? Разъезжают на дорогих машинах, разбрасывают деньги из окна. Такие примеры есть, да? Или там наркота, сбивают людей и так далее и тому подобное. То есть от этого ничего хорошего не получается. У хороших бизнесменов дети начинают с нуля. Они могут им дать большие деньги, но они заставляют даже в своей компании их работать. Пройти весь цикл от самого низшего звена до высшего. Ну, естественно, он его не оставит там внизу. Естественно, он его поднимет. Но он должен пройти этот путь. Твой ребенок должен иметь ремесло, дело, знание какое-то. Так просто давать деньги, мы знаем, это ни к чему хорошему не приводит. Поэтому Аллах Тааля сказал, что если бы просто так Аллах Тааля дал бы денег, люди бы испортились. Они стали бы распутными, развратными. И поэтому мы должны зарабатывать себе на жизнь. Поэтому мы должны пахать, сеять, убирать, продавать, что-то производить, зарабатывать себе на жизнь. Но все это тоже от Аллаха. В этом тоже опять-таки испытание. Люди говорят: как же Аллах дает мне деньги, если я сам зарабатываю? Это причина. А источник – это все равно Аллах Тааля. Это еще испытание веры для нас. Чтобы ты сам работал, сам продавал, сам производил и еще за это благодарил Аллаха. Это испытание тоже веры в этом месте. Саид ибн Мусайб, рады Аллаху анху, сказал: нет блага в том, кто не собрал дозволенные богатства, не выплатил закат из своего богатства и не сохранил свою совесть богатством. То есть человек, который стремится быть нищим, бедным, это не тот путь. Кто себя выбрал путь нищеты, это не тот путь. В исламе были ученые и пророки были. Они были бедными, но не нуждающимися. При желании они могли стать богатыми. Но почему они не становились? Потому что все, что у них появлялось, лишнее они раздавали. Дело не в том, что они были неудачниками. Сейчас у нас, если у человека нет дворца, нет хорошей машины, дорогой одежды, он неудачник. Нет. По меркам ахирата неудачник, кто все это имеет и не делится. То есть садака не дает. Пророки, они имели очень много, но они вовремя от этого избавлялись. Поэтому это не противоречит словам Саида ибн Мусайиба, рады Аллаху анху. Он говорит: стремитесь набирать богатство, но для чего? Чтобы не нуждаться в других. И раздавая это богатство, делать саваб. Платя закат своего богатства. То есть ты дозволенно работаешь, платишь закат и сохранишь свою честь и совесть. Потому что тебе не надо будет унижаться. Тебе не надо будет унижаться. Ходить кому-то – это очень большое унижение. Пророк ﷺ поэтому говорил: «А'уду билляхи миналь куфри валь факри». Я прибегаю к Аллаху от куфра, неверия, и факр, бедноты, нужды. Почему? Потому что
нужда, беднота, она ведет к неверию. Ты начинаешь соглашаться со словами, с делами человека, только чтобы от него что-то получить. А почему? Потому что ты хочешь, ты нуждаешься в нем. Если бы ты в нем не нуждался, ты бы смело ему мог сказать: не неси чушь, прекрати, перестань, одумайся и так далее. Очень часто так происходит. Когда у тебя начальник всякую ересь несет, ты же сидишь и смеешься, терпишь все это, правильно? Почему? Потому что ты нуждаешься в его премии, в его деньгах, в работе и так далее. А когда подчиненный твой несет чушь, ты что ему говоришь? Заткнись. Просто, да? Даже не церемонишься. Давай там, ерунду не неси, и все. Поэтому, когда ты нуждаешься в людях, если ты не стремишься быть самостоятельным, зарабатывать себе на жизнь, ты вот так вот вынужден соглашаться со всей ерундой, что тебя окружает. И ты не сможешь сказать ничего. Поэтому ты сохранишь свою совесть и честь, когда ты накопил богатство и живешь, не нуждаясь в других людях. Сохранись честь и совесть своей семьи. Твоя жена не будет ходить кому-то убираться. Или просить у кого-то нуждаться. Сохранишь честь и совесть своих детей, они не будут смотреть, что другие дети носят, одеваются, и не будут воровать, потому что ты сможешь им тоже обеспечить нормальную жизнь. Вот об этом говорит Саид ибн Мусайб. Но это не говорит, что ты поклоняешься богатству. Это как раз в хороших, добрых целях. Пророк ﷺ также сказал: «Ман гараса гарсан, ау зарага зарган, фаакаля минху инсан, ау дабба, ау тайр, ау субу, фахуа лаху садака». Если, говорит, что-то посеял или посадил, дерево посадил, или какое-то там семена посеял, да, то если из этого, то, что он посеял или посадил, будет кушать человек, животные, вьючные, или птицы, или хищники, то это ему будет как садака. Это как раз нам говорит о том, что надо двигаться. Есть какой-то участок, есть какое-то место, позади туда, чтобы от тебя было садака. Но есть один нюанс. Если ты посадил картошку, и это съели колорадские жуки, садака будет? Колорадские жуки, по сути, тоже твари Аллаха, да? Махлюк. То, может быть, будет садака. Вот надо рассказывать об этом в деревнях, чтобы они хоть чуть-чуть немножко как-то себя успокоили, да? Жалко же все равно. Сажаешь, они съедают, все съедают. Бесполезно там, сколько бы ты ни сажал, да? Опять-таки, как этот бородатый анекдот же есть. Председатель колхоза встает. Посадили, говорит, в том году 50 гектаров картошки. Жуки, говорит, съели. В том году посадили 100 гектаров, жуки съели, говорит. В этом году посадим 150 гектаров, говорит, пусть подавится. То есть, сколько вы не сажали, все равно съедят жуки. Поэтому хоть какой-то саваб будет, правильно? От жуков этих. Все, что вы не съедает, все это будет саваб, иншаллах тааля. Значит, если ты двигаешься, если ты работаешь, то в твоих движениях есть саваб. Это не только посадил, а что-то ты произвел, что-то ты сделал, что-то ты продал. Во всем этом есть саваб. Даже продажи есть саваб. Когда ты продаешь и получаешь за эти деньги, тоже есть саваб. Почему? Потому что ты кого-то обеспечил чем-то. Поэтому Абу Ханифа, рахмахуллах, говорит, что основное, говорит, в жизни это торговля, он говорит. А имам Шафи'i говорит, основное, говорит, это сельское хозяйство. Почему? Потому что, когда есть торговля, есть обмен товарами, соответственно, люди уже получают то, что им нужно. А почему имам Шафи'i говорит сельское хозяйство? Когда есть сельское хозяйство, есть что есть. Раз есть еда, проблем не будет. Самое главное для человека. Поэтому мы оба эти вещи можем совместить и сказать, что заниматься сельским хозяйством или торговлей, иншаллах тааля, это очень баракатные вещи. В этом есть баракат. Вот фермеры, конечно, жалуются, они говорят, что заниматься невыгодно, там это деньги не приносит и так далее. Но ты никогда не останешься голодным. Что очень важно. Человек, который владеет заводом, он может остаться голодным. В один прекрасный момент человек, который производит беспилотные аппараты,
да? Ему могут сказать, твои аппараты не нужны, у нас даже картошки нет поесть, да? Зачем нам этот беспилотный аппарат? Он сидит на миллиардах, а есть нечего. Но фермер этот, который может быть в долгах, может быть еле-еле концы с концами справляет, но он голодным не останется. У него есть коровы, которых он может съесть, да, зарезать там, и которые приносят еще плод. Есть земля, где можно сажать и, пожалуйста, кушать. Поэтому вот эти две вещи, торговлю и сельское хозяйство, можно считать основой общества. И можно учиться вот этим вещам. Если мусульмане, они должны вот этим двум вещам учиться. И иметь людей, которые занимаются вот этими вещами. Среди своих людей. Иметь как ремесло. Иншаллах тааля, вот это может нас прокормить. От Ибн Умара, рады Аллаху анху, передается, что Аллах тааля любит каждого, кто имеет ремесло. Аллах тааля любит каждого, кто имеет ремесло. То есть, если ты зарабатываешь себе на жизнь и умеешь что-то делать, то ты умеешь делать что-то. У нас на собрании имамов как-то тоже собрали. Ну, это было уже несколько лет назад, больше 10 лет назад нам говорят, вот вы, говорят, имамы, говорят, вы, говорят, что умеете делать? Что вы умеете делать? Один большой имам нас ругает. Что вы умеете делать? Вы должны взять параллельно какое-то ремесло, да? Потом, этот имам, он такой немножко с придурью был. То если так уж нельзя говорить, все-таки все имамы немножко с придурью, наверное. Потом один имам говорит, я, говорит, сварщик, я, говорит, умею варить. Тот ему говорит, ты должен быть имамом, а не сварщиком. То есть он сначала говорит, что вы должны иметь ремесло, потом, когда говоришь, что ты это ремесло, ты, говорит, не должен быть сварщиком, ты должен быть имамом. Как его понять? То есть, понятное дело, да, что... Но, тем не менее, то есть, вопрос поднимался, чтобы каждый имам тоже имел какое-то ремесло. Умел что-то делать. Работать там, не знаю, какой-то, может, техникум хотя бы какой-нибудь закончил, чтобы на всякий случай, если что-то там коммунисты вдруг придут, да, ты мог себе заработать на жизнь. Вот. Это очень такой тоже важный момент. Вот поэтому, говорит, Аллах Тааля любит каждого, кто имеет ремесло или умеет что-то делать. Но, говорит, не любит того, говорит, кто без ремесла и здоровый, то есть ничего не делает, здоровый. Ладно, больной человек, к нему претензий нет, мы его должны обеспечить. Это наш долг. Аллах Тааля его таким создал, воспитание нам, чтобы мы через него получили саваб. Но он здоровый, говорит, и без ремесла, без работы, без дела, говорит. Что он делает? «Ля фи гамали дунья, ва ля фи гамали ахира». Он, говорит, ни земного ничего не делает, ни для ахирата ничего не делает. Ладно бы, говорит, что он еще знания брал бы, как Абу Хурайра, рады Аллаху анху, да? Или поклонялся бы Аллаху. Он ничего не делает ни для ахирата, говорит, ни для этой жизни. И здоровый, и бездельник. Почему мы говорим, как Абу Хурайра? Вот я по-татарски уже говорил. Абу Хурайра, рады Аллаху анху, и там были тоже сахабы. Их число менялось, но до 100 доходило, 70-100 человек, они жили в мечети. Точнее, не внутри мечети, а под навесом. Они жили снаружи мечети. То есть у них не было работы, не было жилья, ничего не было. И поэтому они постоянно там находились. И те, которые приходили в мечеть, они с собой еду приносили, чтобы их накормить. И когда уходили из мечети, с собой брали несколько человек из них, чтобы накормить. И пророк, саллаллаху алейхи, каждый день с собой уводил тоже по нескольку человек, чтобы накормить их у себя дома. И вот эти люди, они хотя бы ахиратом занимались. Они знания брали. Абу Хурайра стал таким человеком, что он передал больше всех хадисов. А почему бы и нет? Если у тебя много свободного времени, то бери знания. Иногда приходят люди в мечеть, временно лишились работы. Какой совет им дать? Берите знания. Вы пока временно без работы, берите знания. Учитесь писать, читать по-арабски. Берите знания, потому что это благо. Как раз Аллах Тааля дал вот эту возможность.
И когда вы начнете брать знания усердно, у вас работа появится. Почему? Чтобы вы не брали знания. Потому что для шайтана лучше, чтобы вы были богатыми, без знания, чем бедными со знаниями. Вот, поэтому и у вас и работа появится. Чем усерднее будете учиться, тем лучше хорошая работа у вас появится. А если ты ни туда, ни сюда, то у тебя ничего не будет. И Аллах Тааля тебя любить не будет. Вот такие, дорогие друзья, мотивационные хадисы, так скажем, да? И, иншаллах, Аллах Тааля помогает. Аллах Тааля создал нас, каждого человека, с пропитанием. Если вы живете на земле, значит, у вас еще есть пропитание. А если вы умерли, значит, пропитание, ризак закончился. Поэтому человек, который живет на земле и думает, что Аллах Тааля ему ничего не дает, он сильно ошибается. Аллах Тааля дает ему. Когда Аллах Тааля перестает давать, человек умирает. Потому что ученые говорят, человек умирает тогда, не когда стареет или не когда болеет, а когда его ризак здесь заканчивается. На этой земле. Пока ты живешь, значит, у тебя есть ризак. Знай. И ищи пути достижения этого ризака. Создавай причины. Учись чему-то, какому-то ремеслу, делу, и Аллах Тааля, иншаллах Тааля, откроет эти пути. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.